1989 yılını Мәчеткә килә Насиров, укытучы железнодорожный институтынан. И әйтә Гумар Мингазовичка, әйдәгез татар культурасын оештырабыз Новосибирскида дип. И шуннан алар оештыралар, шул центрны, татар центрысын оештыралар. Оештыралар самодеятельность, оештыралар укытучылар анда күп вакыт килделәр, укытучылар укыттылар, татар телендә укыттылар. Гарап телендә дә укыттылар. Бик күп халык күп йөрде, бик матур булды. Гармонда да уйнадылар. Безнең әтиебез асрый иде безнең өебездә. Өебездә түгел инде йортыбызда. Шул безнең бер ферма шикелле бер урыныбыз бар иде. Шунда клеткалар эчендә асрадылар писес төлкеләре. Ну, писеслар, аларның бик әйбәт зур ойсларын әйтеп үршетеп нәселгә калдырып шундый зур төлкеләр була иде. Соңыннан инде ул не трудовой доход дип әтелгәннән соң без бетерделәр ул ремеслоны. Хәзер бу төлкеләр инде әзрәк нитеп китә. Ну, теге төлкеләргә караганда, конечно, вообще. Без килдек Убинский районнан. Тырышабыз сөйләшергә татарча, возрождать итәбез үзебезнеке телне. Безнеке авылда есть татарская школа во Владимировке, да. У нас педагог есть. Сөйләшәбез педагог белән татарча. Балаларны укыталар татарча. В основном младших с первого класса, как говорится, тырышабыз сөйләшергә татарча. Балаларны өйрәтәбез сөйләшергә. В этом году впервые была организована детская профильная смена Сибирь-Сандага, и некоторые районы именно из-за того, что нет финансирования, не смогли отправить детей на эту смену. Это очень важно, с детства прививать татарскую культуру ребенку, ведь дальше это уже будет сложнее. Вот поэтому я думаю, что самое главное сейчас вот именно финансирование недостаточное. На самом деле люди полны именно такого национального порыва, чтобы делать важные дела, чтобы сохранить свою культуру для своих потомков. У нас еще есть детский вокальный ансамбль «Мирас», который уже несколько лет подряд становится победителями, лауреатами всеразличных конкурсов культуры. Молодежный клуб «Алтан Йылдыз», который существует при нашем татарском центре и автономии. Методическую помощь они нам оказывают. Когда у нас какие-то если массовые мероприятия, например, у нас Сабантуй возобновился второй год. За последние 10 лет у нас в нашем районе не было Сабантуя. Татарский центр это достларым көп, көржетик, чай ичадик собранияларда. Мне нравится. Сүйләшәдек көп кенә. Тагы да немецкә әйткәле. Без татарскую культуру яратыгы пәккенә. Поэтому положадык. Просто так положадык. Как бы проблемы сорамайдык взамен. Вот так вот. Как волонтеры дигәннән.